إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғалемнарны юктан бар кылып, безне үзенең шиксез нигъмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшәтүче, бердән-бер Раббыбыз, бердән-бер хак илаһыбыз булган Аллаһ Тәгаләгә мең-мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң күркәм, иң хәерле үрнәк булган Аллаһның илчесе, сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз, Аллаһның сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз. Аның әмерләрен үтәгез, аның харамнарыннан ерак торыгыз. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ayette ya eyyuhellezine amenu taqullaha hakka tuqatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ey iman kitirgen bendeler Allah'ı Teala'ga tiyişli derecede takva bulunuz. Emirlerin tiyişinçe ütegiz. Haramlarından tiyişinçe tıyılığız. Hem Müslüman bulmagan halde Үзегезнең мөселманлыгыгызны төзәтмәгән хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан, ягъни үлүдән сакланыгыз диде. Бүген сезнең белән иманның бер баганасы булган, улуг бер дөнья, улуг бер галәм булган фәрештәләр галәме. Фәрештәләр дөньясына кирербез. Һәм фәрештәләр алар Аллаһы Тәгаләнең нурдан yaratılgan, hiçbir günahsız zatları. Fərishtələr aşamıylar, içmiylər. Ir həm xatınlarga bölünmiylər, gaylə qırmıylar, balalar üstürmiylər. Әмма fərishtələr büyük Rabbuları alarga tapşırgan bik mühim, həm bik күп türlü vazifaların, обязанностьларын тиешинчә үтәп киләләр. Һәм моннан тыш алар һәр даим Аллаһыга гыйбадәт кылалар. Һәр даим Аллаһыга тәсбих зикрләр әйтеп, Аллаһны биекләп торалар. Фәрештәләрнең вазифалары күп. Булсынмы ул Аллаһы Тәгаләдән сайлап алынган пәйгамбәрләргә вахый индерү, Җабраил галейһиссалам, булсынмы ул бүйек гарышны күтәреп торучы фәрештәләр, булсынмы ул кыямәт сәгате суккач сурга өрәшәк Исрафил фәрештә, булсынмы ул җәһәннәмдәге газап фәрештәләре, җәһәннәм сакчылары, булсынмы ул моннан кичкенәрәк булып тыелган, ләкин мөһим булган һәр беребезнең әнинең карынына Biz әниләр карынында булганда жан алып төшә торган фәрештәләр, булсынмы ул җанны кире алып Аллаһ хузурына кайтара торган фәрештәләр, безләрнең кылган гамәлләребезне, әйткән сүзләребезне протокол белән язып беркетеп баручы фәрештәләр, булсынмы ул бәла казалардан саклый торган Аллаһның әмре белән фәрештәләр, булсынмы ул безнең яныбыздан җин шайтаннарны ерагайта торган Аллаһның әмре белән фәрештәләр, һәм башка аларның зур күп төрле вазифалары бар. Фәрештәләрнең санын Аллаһтан башка беркем дә белми. Ләкин килгән хадисләрдән беләбез, аларның саны бездән миллион гына түгел, миллиард гына түгел, тагын күп мәртәбә артыктыр. Һәм моңа дәлил Бухари һәм Муслимдә килә хадис. Сөекле пәйгамбәребез Җабраил фәрештәгә сорау бирде Бәйтул Маъмур турында. Бәйтул Маъмур шушы күктә булган
гыйбадәт урыны, фәрештәләр җыелалар. Әйтергә кирәк, күктәге фәрештәләр мәчете дип әйтсәк тә була, аңлар өчен. Һәм Җәбраил фәрештә әйтте, шушы Бәйтул Мәгъмурга һәр көнне 70 мең фәрештә киреп гыйбадәт кыла диде. Бер кергән, анда башка кирми диде. Димәк, кичә Бәйтул Мәгъмурда гыйбадәт кылган 70 мең фәрештә бүгдән кирми. Бүген яңалары кирде, иртәгә яңалары кирә, берсе көнгә яңалары, дөнья беткәнче шулай дәвам итә. Шуңа күрә кичкенә генә соннарны саный торган безнең калькуляторларыбызны чыгарып, 70 меңне 365-кә генә тапкырласаң да, аның нолларын санап чыгару мәшәкать була. Әгәр дә 10 елга тапкырласаң, яки синең яшеңә генә тапкырласаң, менә сиңа 50 яшь икән, 50 елны тапкырлыйсың 365-кә, шуны 70 меңгә тапкырла, анда калькуляторның экраны түгел, мониторда җитмәскә мөмкин. Шуңа күрә һәр бер фәрештәне юктан бар кылучы Аллаһ. Һәр берсенә эш кушучы Аллаһ Тәгалә, һәр берсен тәртиптә тотучы, саклап торучы, һәр берсен эшләтүче Аллаһ Тәгалә. Аллаһ кына белә аларның санын. Ва ма я'ламу джунуда раббик илля ху. Аллаһ Тәгалә Мудассир сүрәсендә нәрсә диде? Раббыңның гаскәрен, армиясын Аллаһтан башка беркем дә белми ди. Менә бүген һәр бер ил үзенең гаскәре белән мактана. Горурлана, Америка әйтә, безнең шуның кадәр бар ди гаскәребез. Кытай әйтә, шуның кадәр самолетларыбыз бар ди. Европа әйтә, НАТО әйтә, Россия әйтә, һәр берсе. Аллаһ Тәгалә минем күпме гаскәрем булганны ди, миннән башка беркем дә белми ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең фәрештәләре, аларның санын да без белмибез. Һәм Аллаһ Тәгалә җир өстендә зулымлык кылган, нахакка кешеләрне үтергән, сабый балаларның өсләренә бомбалар аткан, ул залимнәрне секунд эчендә туктатырга теләсә туктата. Һәм аның өчен менә монда әйтелгән фәрештәләрнең саны кирәкми. Бар фәрештәләр, алар төшкерсәләр дә бөтен вселенная юкка чыгарга мөмкин. Шуңа күрә Аллаһның һәр бер эштә хикмәте бар. Билне бөкмичә, маңгай тирен түкмичә, сынауларны үтмичә җмахка киреп булмый. Шуңа күрә һәр бер кеше үзенең язылган тәкъдирен яши. Һәм үзе нә язган насыйпларны үтеп, Аллаһның рәхмәтен, Аллаһның иҗмахын таба. Фәрештәләрнең бер төре бар. Мин аларны Пәйгамбәребезнең хадисеннән алып, сәяхәтче фәрештәләр дип әйтер идем. Ангелы-путешественники. Бу фәрештәләрнең эше нинди? Алар көннәр буе җир өстендә сәяхәт итәләр. Аларга виза кирәкми. Пограничниклар аларны күрми, туктата алмый, күрсәләр дә туктата алмаслар иде. Бу фәрештәләр әдәм балалары йөри торган, яши торган, җыела торган юллар, урыннар өстеннән йөриләр һәм Аллаһы Тәгаләне зикр кылучы, Аллаһны искә алучы, зурлаучы, биекләүче, аның китабын укучы кешеләрне эзләп йөриләр. Шундый мәҗлесләрне эзләп йөриләр. Бухари, Муслимда килә. Хадислар китабында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: Аллаһы Тәгаләнең хөрмәтле, һәр бер фәрештә ул хөрмәтле, ул зур зат, бийек зат, хөрмәтле фәрештәләре бар ди. Ул фәрештәләр юллар буйлап очып йөриләр ди. Һәм зикр әһелләрен эзлиләр ди. Кая микән анда аста? Кайсы мәчеттә, кайсы мәдрәсәдә, кайсы квартирда, кайсы өйдә, кая базарда, кая юлда, кая басу кырда, шүлдә Аллаһны зикр итүчеләр микән дип, шуларны эзләп йөриләр ди. Әгәр бер урында бер төркем фәрештә шушы Аллаһны искә алучыларны күрсәләр,
шундук кычкыра башлыйлар. Килегез бөтенегез дә монда. Килегез. Сез эзләгән кешеләр монда алар дип тотыналар кунак чакырырга. Фәрештәләрне җыярга. Һәм шул вакыт пәйгамбәребез әйтә, шул урынга фәрештәләр җыелып, алар шунда утырган кешеләрне төреп, каплап алырлар ди, канатлары белән. Һәм шул кадәр фәрештәләр җыелыр ди, хәтта алар җир белән күк арасын тутырырлар ди. Я Аллах, шушында килгән һәрберебез эшләребезне, мәшәкатьләребезне, гаиләләребезне калдырып килдек сине зикр итәргә. Сине искә алырга, сине бийекләргә. Раббым, шушы мәчетебезнең өстенә дә үзеңнең сәяхәт кылучы фәрештәләреңне җыйсаң иде. Һәм безне шушында утыручы һәрберебезне дә шушы фәрештәләрнең канатлары кычаклап алса иде. Һәм аларның саны җир белән күкне тутырса иде. Амин. Шуннан соң пәйгамбәребез әйтә, шушы мәҗлес биткәннән соң, кешеләр бит инде алар гел калмыйлар. Һәм алар таралышканнан соң, шул мәҗлестә кунак булган, шунда булган фәрештәләр яңадан Аллаһ хузурына кайтырлар ди. Һәм Аллаһ Тәгалә шул фәрештәләргә сорау бирер, "Ва хуа а'ламу бихим" ди. Пәйгамбәребез әйтә, Аллаһ үзе сорый ди фәрештәләрдән, ләкин ул бит фәрештәләргә карый күбрәк белә ди. Ул мәҗлестә кемнәр утырган, кем нинди проблемасын калдырып, нинди эшләрен калдырып, бизнесларын калдырып, шаба-шаба мәчеткә килгән, Аллаһ бит фәрештәләрдән яхшырак белә. Ләкин шуңа карамастан Аллаһ фәрештәләргә сорау бирер ди. Анда утыручылар ди, нәрсә сөйлиләр ди. О чем они там говорят, дип сорый Аллаһ. Шуннан соң фәрештәләр әйтәләр, "Я Аллаһ, анда утыручы бәндәләрең ди, сине зикр итәләр ди. Алар сине искә алалар ди. Алар бит җыелмаган хайбәт сөйләргә. Алар җыелмаган дөньяны бүлешергә. Миңа монда шуның кадәр тиеш, сиңа шуның кадәр тиеш" дип. Кемнедер сүгергә, политика, сиясәт сөйләшергә, җыр моң өчендә түгел, башкасы өчен алар килделәр бер максат, Аллаһны зикр итәргә, бийекләргә. Шуңа күрә фәрештәләр нәрсә диләр? Алар сине зикр итәләр, сиңа тәсбихлар әйтәләр, субханалла, субханалла. Алар сиңа тахмид әйтәләр, әлхамдулилла, әлхамдулилла. Алар сиңа тәкбир әйтәләр, Аллаһу акбар диләр, ла илаха иллаллаһ диләр. Алар сине зурлыйлар ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә сорау бирә. Алар мине зурлыйлар, мине бийеклиләр, миңа тәсбих, миңа шулай, миңа шулай. Әллә алар мине күргәннәрме ди? Әллә алар берәрсе мине үз күзе белән күргәнме ди? Шуннан соң фәрештәләр әйтәләр, "Ла валлаһи, юк Аллаһ, юк валлаһи, берсенең дә сине күргәне юк" ди. Күпме телләребез Аллаһны бийекләп юешләнә. Күпме вакытларыбыз Аллаһка гыйбадат кылып үтә, әлхамдулилла. Ләкин кайсыбызның Аллаһны күргәне бар? Беребезнең дә күргәнебез юк. Шуңа күрә фәрештәләр әйтәләр, "Валлаһи Раббым, берсенең дә сине күргәне юк" ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә фәрештәләренә сорау бирә. Әгәр сез кайткан мәҗлестәгеләр ди, мине үз күзләре белән күрсәләр, нишләрләр иде микән ди. Нишләрләр иде микән ди, әгәр үз күзләре белән мине күрсәләр ди. Шуннан соң фәрештәләр әйтәләр, "Я Раббым, әгәр дә алар сине үз күзләре белән күрсәләр ди, алар тагы да сине күбрәк зикр итәрләр иде" ди. Тагы да сине күбрәк тәсбих әйтерләр иде, тәкбир әйтерләр иде, бийекләрләр иде сине ди, тагын да күбрәк ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә фәрештәләргә сорау бирә. Алар анда нәрсә сорыйлар ди? Есть у них там какие-то просьбы, проблемы ди. Берәрсә сорыйлармы ди? Шуннан соң фәрештәләр әйтәләр, "Я Раббым, алар синнән җәннәт сорыйлар" ди. Аларга җәннәт кирәк ди. Нәрсә кирәк мөселманга? Күпме дугаларыбызда без Аллаһ Тәгаләдән бер кашан да күрмәгән Раббыбыздан, әмма ул безне күрә.
bir қашан да күзебез белән күрмәгән оҗмахны сорыйбыз, әмма ул оҗмах безне көтә. Шуңа күрә фәрештәләр әйтәләр: "Валлаһи Раббым, алар синнән җәннәт сорыйлар", ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә сорау бирә: "Әллә аларның җәннәтне күргәннәре бармы?" ди. Кайсыгызның җәннәтне күргәне бар? Җәннәтне беребезнең дә әле күргәнебез юк. Әмма аны сорыйбыз, аңа омтылабыз. Җәй көннәрендә ничә ел ураза булды. Авызлар кибә, сулар эчәсе килә, ләкин әйтәбез: "Юк, Аллаһның җәннәте безне көтә", дибез. Һәм шул безгә көч бирә. Шул безнең хәлебезне кире кайтара. Тахаҗүдләрдә, йокы килгәндә, таравихларда аяклар арып беткәндә безнең оҗмахка барасы бар дип мөселман үзенең иҗтихадын, тырышлыгын дәвам итә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Аларның җәннәтне күргәннәре бармы?" ди. Фәрештәләр әйтәләр: "Валлаһи Раббым, аларның җәннәтне күргәннәре юк", ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә сорый: "Әгәр алар үз күзләре белән мин аларга әзерләгән җәннәтне күрсәләр, нишләрләр иде микән? Что бы они делали, если бы увидели своими глазами этот рай, который они у меня просят?" ди. Шуннан соң фәрештәләр әйтәләр: "Я Аллаһ, әгәр дә ул бәндәләрең җәннәтне үз күзләре белән күрсәләр, ди, тагы да җәннәткә күбрәк омтылырлар иде", ди. Җәннәтне күбрәк сорарлар иде синнән, ди. Һәм җәннәткә күбрәк омтылыр. Они бы больше стремились к раю, ди. Сделали бы все, чтобы там оказаться, ди. Шуннан соң Аллаһ сорау бирә: "Ва мимма ятаавадун", ди. Һәм анда утыручылар, ди, мине нәрсәдән сакла дип сорыйлар, ди. Нәрсәдән сакларга аларны, ди. Сорыйлармы, ди? Сорыйлар. Без Аллаһтан нәрсәдер сорыйбыз, нәрсәдәндер сакла дибез. Фәрештәләр әйтәләр: "Алар, ди, җәһәннәмнән саклауыңны сорыйлар", ди. "Я Аллаһ, сакла безне җәһәннәмнән", дип әйтәләр, ди. Җәһәннәмгә керәселәре килми, ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә фәрештәләренә сорау бирә: "Әллә аларның җәһәннәмне күргәннәре бармы?" ди. Разве кто-нибудь из них видел ад, ди? Беркемнең дә күргәне юк җәһәннәмне. Ләкин без куркабыз уттан. Кулыбыз кеше малына сузылганда без туктатабыз, чөнки Аллаһның уты бар. Аллаһның ачуы һәм газабы бар. Каядыр кемнеңдер күзе шит хатын кызга төшсә дә, ул туктала. Аллаһы Тәгаләдән курка, аның утыннан курка, чөнки бу аныкы түгел, бу аңа хәләл түгел. Каядыр үзе дә сизмәстән гайбәткә кирип киткәндә, ул үзен туктата, чөнки җәһәннәм уты бар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Аларның әллә җәһәннәмне күргәннәре бармы?" "Юк, валлаһи, берсенең дә күргәне юк", ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әгәр күрсәләр, нишләрләр иде микән?" Шуннан соң фәрештәләр әйтәләр: "Я Аллаһ, әгәр дә ул бәндәләрең ди җәһәннәмне күрсәләр үз күзләре белән, ди, тагын да күбрәк җәһәннәмнән сакланырлар иде", ди. "Тагын да күбрәк синнән сорарлар иде: Раббым, сакла, җәһәннәмне күрсәң, бу дөньядагы бер газап та сиңа газап булмый. Бу дөньядагы бер авырлык та сиңа авырлык булмый, Алла сакласын." Шуңа күрә бөтен дугаң җәһәннәм генә булыр иде, җәһәннәмнән сакла гына булыр иде. Кай вакыт җәһәннәм турында хәдисләр укып утырсаң да, киләсе намазда игътибар итәсең. Җәһәннәм генә сорыйсың: "Раббым, җәһәннәм генә сакла, җәһәннәмнән генә сакла". Байлык та кирәкми, башкасы да, чөнки ул куркыныч нәрсә. Шуңа күрә җәһәннәмне күрсәләр, ди, күбрәк сорарлар иде синнән, ди: "Раббым, сакла безне", ди. Күбрәк котылыр, сакланырлар иде, ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә фәрештәләренә әйтә: "Фәрештәләрем, ди, шаһид булыгыз", ди. "Все будьте свидетелями", ди. Сез булып кайткан мәҗлестә, ди, күпме кеше утырса, ди, мин бөтенесен гафу иттем, ди. "Я их всех простил", ди Аллаһ Тәгалә әйтә. "Всех простил", ди. "Всех прощаю", ди. Нинди кемнең нинди гынахасы булса, ди, бөтенесен кичерәм, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Чөнки алар минем кунакларым. Они у меня в гостях. Это мои гости. И гостей принимает сам хозяин. Ни имам, ни муазин. Мы все здесь служащие, его служащие. А каждого принимает Аллах. И каждого одаряет Аллах. Шакыр Аллах нәрсәди? Ул мәҗлестә кемнәр утырса, бөтенесен гафу иттем, ди. Шуннан соң пәйгамбәребез әйтә: "Бер фәрештә, ди, ашыга. Я Раббым, туктта дигән кебек, ашыкма дигән кебек.
Аллахны туктатмакчы буламы? Фәрештә әйтә: "Я Раббым, анда бер кеше бар иде, мин күрдем", ди. Он не из них, ди. Без сиңа сөйләгән, сине зикр итүче, синнән җәннәт сораучы, җәһәннәмнән сакла дип әйтүче кешеләр арасыннан түгел ул, ди. Аның ниндидер бер сорауы төшкән дә шуңа гына килгән, случайно попал ул, ди. Ул сине биекләүче түгел, ди, без әйткән. Может, аның кемдер мәчеткә барыйм әле, теге кешенең миңа фәлән сум акча бирәсе бар, может, күрер идем дип килгәндер. Бәлки теге байны күрим әле, акча сорар идем дип килгән хәерчедер ул. Ул ниндидер дөньяви максат белән килгән, Аллаһны зикр итәргә, биекләргә, җәннәт сорарга килмәгән. Шуңа күрә фәрештә тизрәк Аллаһ Тәгаләгә әйтмәкче була: "Тукта, Раббым, бөтенесен гафу итәргә ашыкма инде. Анда бит берәү бар, ул алардан түгел", ди. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Аль-Җуласа ди. Анда минем кунакларым, ди. Һәм минем кунакларым белән кемдер утыра икән, ул да өлешсез калмас, ди. Аны да кичерәм, ди. Менә бу җәмәгать Аллаһның кунакларының дәрәҗәсе. Бу җәмәгать иң бөек мәҗлеснең үрнәге. Кашан Аллаһның бәндәләре җыелалар Аллаһны биекләү өчен, Аллаһны зикр итү өчен, Аллаһтан сорау өчен. Шул мәҗлеснең иң зур бүләге нәрсә? Аллаһы Тәгалә бу мәҗлескә алар белән бергә фәрештәләрне җыя. Фәрештәләрне җыя, һәм ул фәрештәләр кайтып чәчми, түкми безнең дугаларыбызны, зикр тәсбихларыбызны Аллаһка ирештерә. Һәм Аллаһ Тәгалә шуңа бүләк, шуңа күчтәнәш буларак шунда утыручы бөтенесенең дә гынахларын кичерә. Аларны гына түгел, анда кемдер ялгыш кына кергән, кемгәдер ияреп кенә килгән. Может, берәрсе шпиондыр монда, нәрсә сөйлиләр микән дип килгәндер, мин кычкыралар микән дип килгәндер. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ аны да кичерсен. Аллаһ ансын да кичерә. Ул да безнең белән бергә. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәтен чикләргә ярамый. Аллаһның магъфираты, машаллах, һәр кемгә. Аллаһ Тәгалә безгә менә шушы сәяхәтче фәрештәләр белән мәҗлесләребезне үткәрергә насыйп итсә иде. Кемдер өйдә аш үткәрәме, кардәшләрен җыямы, ул ашта, ул мәҗлестә дә Аллаһны зикр итү булсын. Аллаһны биекләү булсын. Шул вакытта аның кунаклары арасында ул күрмәгән, ул белмәгән фәрештәләр җыелыр. Алар күп җәмәгать, санын белмибез. Бүтән мәҗлескә җитә. Бүтән совещаниягә җитә фәрештәләр, бүтән җомгага җитә фәрештәләр. Бер генә, ике генә кеше каядыр җыелып, Аллаһны искә алсалар, анда да җыелалар алар. Һәм Аллаһның бүләкләре, мәгъфираты һәр кемгә килә. Раббым Аллаһ, менә шушы җомгадан да безгә гынахларыбыздан пакланган, чистарынган Аллаһның рәхмәтендә таралырга насыйп итсен һәм Аллаһны һәр вакыт зикр итүдә үткәрергә Раббым насыйп итсен. Ахыр сүзләребез дә Аллаһны зикр итү булсын. Ла илаха иллаллаһ кәлимәләрен әйтеп, бу дөньядан китергә Раббым һәрберебезгә насыйп итсен. Аллаһыдан яхшы гомер генә түгел, үлемнең дә яхшысын сорарга кирәк. Тәваффана, нәрсә дигән сүз? Тәсбих дугасында күбегез укый. Үтер безне дигән сүз ул. Муслимин, мөселманнар итеп дигән. Әҗәлебез җиткәч, гомеребезне ал, мөселманнар итеп дигән сүз. Аллаһ мөселманнар булып кайтырга насыйп итсен. Баракаллаһу лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурур рахим.